Габдулла Тукай киңәш. Якын дустым, сиңа миннән киңәш шул. Кешеләргә сереңне сөйләмәс бул. Ишеңдә нәрсә янганын үзең бел. Үзең кайгыр, үзең егла, үзең көл. Ачып яшерен хәзинәңне йөрәктән, сөйләшмә бердә артык сүз кирәктән. Кешеләр үзләрен анчак сөярләр, бәхетсезләрнең өстеннән көләрләр. Алар йырткыч, алардан читтә бул син. Алар барда бүрең бер якта торсын. Серен белгәч кызартырлар йөзеңне, жүләр бу дип ачырмаслар күзеңне. Кача күр кыш киби мактауларыннан. Хәбәрдар бул ки шунда ау барыннан. Әгәр баса сине бер заманны, йыламы йомшамас хәсрәт вә кайгы. Утыр аулакка, кайда һич кеше юк. Сабыйдай тәмле-тәмле күз яшы түк. Килеп керсә берәү нәкъ шул чагында, сиңа мин бер киңәш әйтим тагында. Диген син, күзләрем никтер авырта, өзелми яшь ага, кич һәм дә иртә.